Вот Төркиянең Канаклы поселогында шундый бер матур бар фонтан. Хәзер күрсәтәм бу фонтанны. Ул ташларда ага. Менә ташларның артында ясап куйганнар тегермән. Күрәсезме, ул тегермәнне су үзе әйләндерә, су тегермәне. Безнең элек әби-бабайларыбыз су тегермәннәре ясаган. Ә хәзерге заманда инде бу тегермәннәр туристлар өчен бер матур эчлык символы. Менә нинди су, су чиста. Бик матур парк. Менә монда ниндидер матур декоратив агач үсә, ылыслы агач. Мин белмим моның исемен. Ничек дип атала бу агач? Менә су тегермәне суны куа бу якка. Күрәсезме? Ә төнлә бу паркта фонарьлар яна, бик матур. Әнә нинди матур чәчәкләр үсә. Әйдәгез ул чәчәкләрне күрсәтәм. Кызганыч, Казанда мондый чәчәкләр үсми. Төрле төстә. Әнә акы да бар, сарысы да бар, кызылы да бар. Карагыз әле. Шундый паркларда шундый чәчәкләр үссә, нинди матур булыр иде. Әнә. Бу чәчәкләрнең дә сортлары төрледер. Менә бусы сары. Нинди матур булып үсә. Шундый матур парк. Бүген яшенле яңгыр яуды. Яшенле яңгыр Канаклыда бик сирәк була. Хәзер әйтәләр инде, циклон уза дип. Әмма климат үзгәрә бугай. Яшенләп төнлә яңгырлар ява, җил исә. Аннары инде кисәк кенә табигать үзгәреп куя. Һава торышы тагын эссе кояш. Әнә ничек кояш балкый. Бик кызу монда. Ну, бүген әле кызу түгел. Яшенләп яңгыр яуганнан соң.